Яңгыр башта әкірінгіне сибәли оннан дауыллап яуа башлый. Ул шақта үйлерден шығырға да қурықтық дей ауыл халқы кімніңдір мұнша, абзар түбәләрін қойра, теплицаларын ұшыра, су бойында яшаушылар буа ташып шығудан зыян көре. Бір сағатта яумы өзі, әмі күшлі була, күршідегі йұртларда көрінмей. Мен 68 газетті бірінші мәртебе көремін мындай. Тамаша деп айтамын. Тамаша. Бұл үстінен су ақтыр кругом. Менің өзімнің ішкі оразына бәрінгінап шығып кетті ағызып. Менә бу Ибраһимовларның яшелчә бакчасы әле дә су эчендә, һаман сеңеп бетә алмый. Елга суы өйләренә кадәр кергән. Мына шушынан 90-дан 5 тутырыгы. Онда қоя бүтін жер диңгізге бөгенді. Мындай хәлдің бір қашанда болғаны жоқ еді. Котеллар көтерілген секілді міне былай деп көтеріліп кеттілер. Үйде тігінде таба нетті, тартылды. Фундаментлар тартылды. Әле дә үй җыялар, мунчада да шул ук хәл. Қорықтық, енді мен хәзір дәдірілдім. Тыншып жатқан әйберләрне жуабыз. Бүтін матраслар, бүтін әйберлер, бұл баласларын шуңа чыгарганнар инде. Түшемнен алган өчен. Кемгә идән астыннан бәреп керә, кемгәдер түшәмнән ага. Мөхәммәд шиннарның өйләренә дә, мунчаларына да су үткән. Яңгыр тынгач урамга чыксалар, анда да су галәмәтләре көтеп тора. Пешен су эчендә калды, ашатабыз кышка быел. Кара бу тамашаны, кабаклар калды су эчендә. Кара бу хәлне. Менә бакча ортасында жүрәм, бәрәңгеләр су эчендә. Бик авырлык белән алдык. Конечно, быел пешәннәре 1000 торалар, быел 2000 бит инде пешәннәр. 29 тюковой пешән су астында калды. Ул хәзер яраксыз. Елгада су ташкыны бик көчле иде, зур агачларга кадәр агып килде диләр. Кайберләре турбаларга да тыгыла. Ташулар буладыр, бұл хатлы менеп үйлер басқаны жоқ. 1200 диаметрлы 2 труба тұранда, сыйышмады су. Дальнейшем тағы өстерге керек булайын труба. Күршедәге Ширмешән авылында да яңгыр көчле булган, авыл халкы мондый хәл бүтән кабатланмасын, яңгырлар хәвеф-хәтәрсез яусын дип тели. Балык Бистәс районыннан Гөлназ Сәйфетдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.